Ташлама мине изге догаңнан, ташласаң изге догаңнан, мин бәхетле була алмам. Төн уртасында гына була торган үле тынлыкны бозып, авыл урамнарын яңгыратып, җыр сызып җибәрделәр. Әлеге тавышка кайдадыр этләр өргән аваз, болында арканда бәйләп куйган маллар тавышы кушылды. Кемнәрдер өйләрендә ут алды. Көн сайын диярлек шул бер үк җырны сызып, лаякыл исерек булып, төнге тынлыкны бүлеп йөрүче егетләргә авыл ияләште бугай инде. Игътибар да итүче юк диярлек. Тик менә гомер буе мәктәптә укытучы булып хезмәт куйган Мулла Нурның гына кәефен кыра әлеге күренеш. Төн йокыларын качырып, бошаманга сала. Үз балалары кебек якын күреп, шын күңеленнән кызгана ул әле егетләрне. Бүген тагын бар фикерләрен туплап, егетләрнең каршысына чыгып, үгетләп карарга, аталарча бер яхшы киңәш биргән ниятләде ул. Үз-үзләрен белештермәс дәрәҗәдә исерек кебек тоелсалар да, тулган ай яктысында инде 80нче дистәсен ваклап килүче, таякка таянып каршыларына очраган Мулла Нур абыйларын бик тиз таныды алар. Абау күрше, нишләп йөрисең төн уртасында кеше куркытып? Әллә кызлар озатып кайтып килешеңме? Дип үзенчә исәнләшеп сүз башлады Фәрит. Кара әле, Хәдичә апа белсәме? Дип сузып, абысының сүзен җиплүсе итте Фәнис. И балакайлар, нишлисез сез? Авылның менә дигән асыл егетләре идегез бит сез. Аялмыйсыз да. Үзегезне кызганмасагыз, әнкәгезне кызганыр идегез. Ичмасам. Тормыш йөген бер үзе тартып, сезне үстерүләре җиңел булды дип беләсезме әллә, ә? Аз гына булса да намусыгыз бармы сезнең? Юкмы? Дип усаллана барып, үзе дә сизмәстән таягы белән җирне кыйнады Мулла Нур. Юк күрше, юк безнең намусыбыз, дип җикеренә башлады Фәрит йодрыгы белән күкрәген төеп. Без аны күптән сатып эчтек инде. Шулай диде дә, урамны яңгыратып, ямсыз авызлар чыгарып көлеп җибәрде. Аңа энесе Фәнис тә кушылды. Мулла Нур бер мәл башын селкеп, егетләргә карап торды да, кул селтәп, капкасына таба атлады. Ул арада «Уф, Аллам, дип такмаклый, улларын барларга чыккан Фәхимә дә килеп җитте. Кара инде син буларны, тагын дуңгыз булганнар, кайлардан гына таба торганнардыр шушы каһәр суккан шайтан суын, дип шак-шак сулыш алып, улларын сүгәргә тотынды. Синең анда эшең булмасын, кортка. Барысына да син гаепле. Безнең әтисез үсүбездә дә, ялгыз яшәүбездә дә, тик син, дип жан ачуы белән әнисен битәрләде Фәрит. Соң балакайларым, сез исерек ата белән тилмереп үсмәсен өчен, сезнең хакка эшләдем бит мен моны, дип кабатлады Фәхимә, күз яшьләрен тыя алмыйча. Ә син бездән сорадыңмы соң, әни? Башкалар әтиләре белән горурланып яшәгәндә, нинди хисләр кичерүебез белән кызыксындыңмы соң? Дип Фәнис тә сүзгә кушылды. Фәхимәгә шул җитә калды. Ул ярсуын тыеп тора алмыйча, үзен үзе белештермәс дәрәҗәдә әле Фәритенең, әле Фәнисенең якасыннан тотып селкеде. Үзе бер туктаусыз: «Оятсызлар, кеше арасына чыгарлыгымны калдырмадыгыз. Рәхмәтегез шушымы? Сез ашасын дип, туйганча ашаганым, сез киенсен дип, рәтле башлы кием дә күргәнем булмады бит минем. Сезнең мине гаепләргә бер хакыгыз да юк. Ишетәсезме? Хакыгыз юк», дип кабатлады. Әнисенең үз-үзен тотышы әтисе кебек кызу канлы, дуамал булган Фәритнең ачуын чыгарды.
Нишләп әле без сиңа рәхмәтле булырга тиеш? Безне бәхетсез иткәнең өченме? Ә синең ни хакың бар безне бугаздан алып селкергә? Син безгә беркем түгел. Шайтаныма олак, дип каршысында басып торган әнисенә сугып җибәрде. Фәһимә әлеге селтәнүдән юл читенә барып төште. Үзенә ярдәмгә ашыккан Мулланур белән Хәдичәне этеп, үз-үзен белештермәс дәрәҗәдә җан ачуы белән тузанлы юлны төя-төя, кычкырып елый башлады. Нәрсәгә миңа мондый тормыш? Тилмереп яшәгәнче үлүең 1000 өлеш артык. Тиз арада җаннарымны алсаң иде, Аллаһы Тәгалә, дип тулган айга карап, бер туктамай ялварды. Һәр чак сабыр, тыныч Фәһимәнең әлеге адымыннан Мулланур белән Хәдичә әллә нишләп киттеләр. Күрше, тынычлан әле, болай ярамый бит инде. Бетермәле үзеңне. Әйдә, өйгә керик, шәйләп алыйк. Ятып хәл алырсың бераз, дип иңнәреннән тутып, ипләп кенә торгызды да койма тирәсендәге эскәмиягә утыртты Хәдичә. Күпме генә ятып хәл алырга кыстасалар да, Фәһимә баш тартты. Рәхмәт, күршеләрем. Үз урыныма кайтып ятам рәхәтләнеп. Иртәнгә кадәр 2-3 сәгать булса да шерим итеп алмый булмас, диде ул, көч хәлгә елмаярга тырышып. Тузанга буялып биткән күлмәк итәкләрен кага-кага, инде күздән югалган уллары артыннан әкрен генә өенә атлады. Үз урыныма кайтып ятам, дип алдашты гына инде Фәһимә. Күршеләре белән дус тату яшәсәләр дә сер бирәсе килмәде. Соңгы тапкыр йомшак җылы урынга ятып, туйганчы тынычлап йоклаганын да хәтерләми бугай инде ул. Җәен җайлырак анысы, теләсә кайда иске бишмәт җәеп, ширим итеп алырга була. Кышын гына уңайсызрак иде Фәһимәгә. Зәмхәрир салкында өшемәс өчен абзардагы сыерга йылышып төн үткәргән чаклары да булды. Дәү әниләре исән түгел, әле ярый. Бу галәмәткә йөрәге чыдый алмас иде мискенкәемнең, диеп үзен кызганасы урынга инде 7 елдан артык гүр иясе булган әнисен искә төшереп, кырыс язмышына үпкәләп куйды Фәһимә. Ишек алдына керергә кыймыйча, койма тирәле йөреп, тәрәзәгә күз салды. Ачык калган тәрәзәдән улларының һәр сүзен ишетеп, юка шилтәр аша һәр хәрәкәтләрен күзәтеп торды. Менә Фәрите куйыныннан бер шешә көмешкә чыгарып, кырлы стаканнарга салды да су урынына авызына куйды. Күп тә үтмәде, өстәл читенә таянып утырган Фәнис әллә йокымсырап китеп, әллә исереүе җитеп, башы белән идәнгә барып төште. Улым, имгәнәсең бит. Эх, бала тәре, дип үз алдына сөйләнеп алды Фәһимә. Шул чак күкрәк турысын нәрсәдер шиметеп алды. Башы әйләнеп китеп, ике шигәсеннән нәрсәдер кыса башлады. Тагын кан басымы уйный ахрысы, дип уйлап куйды ул. Тик бер нәрсәдә эшләп булмый. Һәр чак кул астында гына йөрткән дарулар гөнаһ шомлыгына каршы өйдә калган булып чыкты. Юк, өйгә тиз генә керә алмаячак әле ул. Фәрите йокларга җыенмый да бугай. Телевизорын кабызып куйды, Фәһимәгә тагын сарай түбәсенә менеп, иске бишмәтен кочып, пешәнгә башын терәүдән гайри чама калмады. Ятканга карап, күзгә йокы керсә икән лә ул. Юк бит. Уйлар һаман матур үткәнгә әйләнеп кайта. Фәрите белән Фәнисенең үсмер чаклары белән бәйле булган күңелле мизгелләрне барлый. Үткәндәге тыныч тормышны бүгенге куркыныч яшәеше белән ялгап, йөрәкне әрнетә. Сыңлап кына удыздан усып барганда тормышка чыккан Фәһимә башкалар кебек үк матур тормыш, тату гаилә, тауфиклы балалар турында хыялланды. Тик хыяллар гына чынбарлыкка туры килмәде. Өйләнешкән көннән үк мин хатынлыкка алмасам,
кемгә кирәк идең соң син, дип мыскыл иткән иреннән уңмаганлыгын бик тиз аңлап алды. Авыл советы рәисен йөрткән Назым шит хатыннар белән чуалуны да әллә ни гөнаһка санамады. Күнде, барысына да түзде Фәһимә. Фәритен табуга икенче тапкыр авырга узды. Кызым, юләрләнмә. Назымың белән яшәп бетерә алырмын дип уйлыйсыңмы? Ике бала белән кая барасың? Дип авырын төшертергә үгетләп караган иде әнисе. Тик Фәһимә, әни, бәлки икенчесе кыз булыр, дип хыяллангач, күнде тагы. Фәритенә 1 яшь тулгач Фәнисен алып кайтты. Назымы башта аталарча кайгыртучанлык күрсәтсә дә, соңыннан йокысыз төннәр, улларының бер туктамай елашуы аның ачуын чыгарды. 2-3 көн өйгә кайтмый йөрде, Фәһимәнең дә түземлеге озакка бармады. Фәритенә 6, Фәнисенә 5 яшь булганда Назымны өеннән куып чыгарды. Ирен бераз ялындыру иде аның исәбе. Килер, гафу үтенер, кире кайтырга теләр дип уйлады. Тик Назым шуны гына көтеп, үз тормышы белән яши башлады. Кара эшкә батыр Фәһимә сер бирүчеләрдән түгел иде шул. Әнисен үз янына яшәргә дәште дә, абзар тутырып мал асрады, тавык, чебеш тотты. Эшнең авырын яки җиңелен сайлап тормады. Кайда яхшы түләделәр, шунда йөгерде. Пекарняда капчык-капчык ипи күтәреп ташу дисеңме? Фермада сыер тизәге чыгару, хуҗалыктан сөт җыеп көн саен 30-40 фләге сөтне күтәреп йөртү дисеңме? Берсе дә калмады. Барысы да Газиз уллары хакына. Әллә ни мактанырлык шибәрлеге булмаса да, уңганлыгы белән күрше тирәдә даны торылган Фәһимәне хатынлыкка сорап килүче иратларда булмады түгел, булды. Кагырлар, сугарлар Газизләремне, үз аталарына кирәк булмаганны шит кешегә ни пычагыма инде ул балалар. Ялгыз башым, тыныч колагым, дип уйлады Фәһимә. Бер-бер артлы армияга озатты ул улларын, бер-бер артлы укырга кертте. Joylı gına bargan turmuşna егетләрнең өйләнергә теләүләре бузды да куйды. Фәритте йортка балалы хатын алып кайтасы икән, әфәнисе Марҗаны. Дуга кылган сайын балаларына матур тормыш, михрбанлы ва шәфкатьле бәндәләр насип итүен теләп, Аллаһы Тәгаләгә ялварган ана моны кабул итә аламысың? Үзен мускуллау дип кабул итте Фәһимә. Йортыма кеше калдыгында Марҗа халкында кертәсем юк. Мин сезне кеше балаларына ата булсын өчендә, марҗалар белән туганлашыр өчендә үстермәдем. Ризалыгым юк. Минем бәддуганны аласыгыз килмәсә, өзүгез арагызны, дип кистереп әйтте. Фәриде әнисе сүзеннән чыкмаса да, Фәнисе әнисенә килен итеп Марҗаны алып кайтты. Яратмады Фәһимә киленен. Кайнанасы каршына чәче белән җир сибергә дә әзер булган Таняны Фәнис каршында сөйкемсез итеп аерылышыр дәрәҗәгә җиткерде. Карынында йөрткән сабыен төшерттерергә мәҗбүр итте дә, бөтен гаепне килененә авыштырып калдырды Фәһимә. Күз яшьләре белән ялынып акланырга маташкан Таняны тыңларга да теләмәде Фәнис. 1 ел тулды дигәндә, алып кайткан җиренә илтеп тә куйды. Үз хатасын соңрак аңлады шул Фәһимә. Күпме генә тырышса да Таняны эзләп табып, гафу үтенергә тәвәккәлли алмады. Әле алар яшьләр үз бәхетләрен, үз парларын табарлар, дип уйлады. Тик ялгышкан булып чыкты. Таба алмады шул Фәрите белән Фәнисе үзенә тиңгәрне. Кышкырып әйтмәсәләр дә, балаларының үзенә ачу саклап яшәгәннәрен белә Фәһимә. Хәмир белән дуслашулары да фәкать йөрәктәге яраларны төзәтеп, онытылып торыр өчен генә. Гел былай булмас, үзләрен кулга алырлар, дип көтте Фәһимә. Дәшмәде. Улларының упкынга тәгәрәп, аракы кулына әверелүләрен читтән генә күзәтүне кулайрак күрде булса кирәк. Нәтиҗәсе, улларының инде менә 5 елга якын хәмир кылы булып яшәве һәм Фәһимәнең тынгысыз тормышы. Уйлар диңгезендә чайкалып, күз яшьләреннән бишмәтнең чыланганын да сизми калды хатта Фәһимә. Абзар түбәсе ярыгыннан таң сызла барганлыгы шәйләнә.
Иртәнге һава исенә хозурланып, бер-берсен уздыра кычкырышкан әтәчләр тавышын тыңлап ята бирде. Иртәдән бирле кәйфсезләнеп торган йөрәк кенә җибәрмәскә маташты. Күкрәк турысын яндырып, сулык килде. Оеп китеп, кирфекләренең ябыла башлавын тоеп, йокыга талды Фәһимә. Төнге маҗаралардан соң кирфек какмый төн үткәргән Мулланур белән Хәдишә көтү чыгып китү белән Фәһимәнең хәлен белеп чыгарга уйладылар. Иртә таңнан күршеләрен сәламләргә гадәтләнгән Фәһимә күренмәгәч, куркып сагаеп калды Хәдишә. Мулланурын ияртеп, ишек алдына керде. Тавыклар яши торган абзарның әле һаман бикле торганын күргәч, эшләрнең шәптән түгеллегенә Мулланур тиз төшенде. «Я Аллаһым, үзең сакла», дип белгән дугаларын укып өйгә үттеләр. Ә онда йокы симертеп ятучы Фәрит белән Фәнистән гайре бер кем дә юк иде. Нәрсә булса шул булыр дип, Мулланур егетләрне уятып, әниләренең кайдалыгын сорыйсы итте. «Каян белим мин аның кайдалыгын? Миңа әйтеп йөрмәй шул. Берәр җиргә качып, балавыз сыга торгандыр. Ул кортка кайгысымыны әле монда. Баш шатный», дип чырайын сытты Фәрит. «Булардан файда юк, карчык. Чыгык әле без булмаса. Якын тирәдән эзләп карыйк әле. Бәлки берәр җирдә качкандыр», дип тиз генә өенә ашыкты Мулланур. Фәһимә югалган дигән хәбәр яшен тизлегендәй бөтен авылга таралды. Бөтен авыл халкы ут йотты. Болын тирәләрен, су буйларын айкадылар. Фәрит белән Фәнис кенә әллә ни аптырамады. Борчылып басып торган бер төркем авылдашлары тарафына мыскыллы караш ташлап, үз юллары белән чатнаган башларын төзәтергә китеп бардылар. Абзар төбәсендә бишмәтен үстенә бөркәнеп, әллә туңудан, әллә авыртуга түзә алмый, үз-үзен кочаклаган Фәһимәнең салкын гәүдәсен иң беренче күрше малае тап булды. Сызланып, тилмереп җан биргән иде Фәһимә күрәсең. Мулла абзый өйлә намазыннан соң җирлек дисә дә, Хәдишә белән Мулланур каршы төште. Мәскәүдәге энесенә, калган туганнарына хәбәр итәргә кирәк. Иртәгә җирләнсә, яхшырак булыр диделәр. Исерек улларыннан якты йөз, яхшы мөгамәлә булмаячагы көн кебек ачык булса да, Фәһимәнең мондый үлеме бөтен авылны тетрәндерде. Халыкның күпчелеге Фәрит белән Фәнисне гаепләде. Араларында балаларының шәхси эшенә кысылырга ярамый, үзләре яраткан үзләре яшисе ярлар иде бит. Ялгышты Фәһимә, дип гаеп ташлаучылар да. Шул марҗа киленнең рәнҗеше генә төште бу йортка, дип гайбәт сөйләүчеләр дә табылды. Ни генә булмасын, бөтен авыл зар елый бүген. Авыл уртасындагы агач йортның һәр тәрәзәсендә ут яна. Ара-тирә ачык тәрәзәдән мышык-мышык елаган тавышлар ишетелә. Шелтәр аркылы ак яулыклы әбиләрнең мәйет янәшәсенә утырып, тәсбих тартканнары күренеп тора. Ерактагы исерекләрнең җыр сузган авызлары якынайганнан якыная барды. Җанын кая куярга белми, песиен кочаклап ишек төбенә чыгып утырган Мулланур исерекләрнең әлеге дә баягы Фәрит белән Фәнис икәнлеген тиз чамалап алды. Мулланурлар капка төбенә килеп җитүгә, тәрәзләрендәге утны күргәч, тагын безгә нотык сөйләргә көтеп тора ахрысы теге кортка. Кичәге кебек ипи шурлыгына менеп төшми булмас, дип телен көчкә әйләндереп сукранып куйды Фәрит. Кичә артыгын кыланып ташладык ахрысы без. Әллә әнигә кул күтәрмәскә иде инде. Как-никак безнең әни бит инде ул, дип үзенчә акыл сатып алды Фәнис. Әйе, мине өйрәт тагын булмаган акылың белән. Үзеңә дә әлегә хәзер шушы кортканы яклап утырсаң, дип канагатсызлык белдерде Фәрит. Бар ачуын бер учка туплап, Фәрит белән Фәниснең каршына чыгарга талпылган Мулланур кире уйлап, кул силтәде дә, яна ишек төбенә барып утырды. Эй, дөнья йорты диген син. Үстер менә син балаларны. Нинди рәхәт күрсәтте инде булар Фәһимәгә, я.
нинди асыл, чиста күңелле малайлар иде бит. Әниләренең яхшылыкларын аяк асларына салып таптадылар, дип әллә үз-үзенә, әллә алдында гырлап йоклап яткан песиенә эндәште Мулла Нур. Соңыннан авыр сулап: "Эх, егетләр, исән чактан кәгезнең хәер дугасын алып кала алмадыгыз шул. Алып кала алмадыгыз", дип өстәп куйды да, кул аркасы белән яшьле күзләрен сөртеп алды. Кинәт Фәрит янәдән төнге тынлыкны бүлеп, шул бер җырын сузып җибәрде. Аңа үзенең ямьсез тавышы белән Фәнис кушылды. "Ташлама, әнкәй, ташлама мине изге дугаңнан". Кадерле дусларым, бүген Гүзәл Хәбибуллинаның "Ташлама, әнкәй, ташлама" дигән бик матур хикәясен сезгә укып ишеттердем. Чынлап та, оҗмах әниләрнең аяк астында булганын һәр вакыт истә тотсак иде. Исән чакта белик әниләребезнең кадерләрен. Иң изге теләкләр белән сезгә, Гүзәл Яппарова.